Яңалықлар шығарылышы өзешін башлап жіберді. Студияда Олина Валиева, есенмісіз. Каркасын һәм тышқы контурын түзуге 244 миллион сум ақша керек. Жәмиет машиты түзіліші нинди этапта. Ипподром янында хостахана түзүйешеклері еш лениншылары бульварын түзіклендірелер. 26-27 комплекстарда яшәүчеләр белән нинди планнар құрылды. 100 сыйныф нинди була. Шолуда республика бәйгесінің финалы узды. Тулырак Эльвина Андрова сюжетында. Жәмиет мәчеті түзіліші дәуам етті, түзіліші барышы білән шәһәр мэрі Ноэль Мәхтиев танышты. Қазіргі уақытта аның каркасын түзілері бірінші ташы 28 ел элек салынған еді. Оннан соң эшләр тоқтатылып, 2007 елда яңартылды. Субайлар суғылып, негізі шоқыры фундаментінің бір өліші әзір болғаш, түзіліш енеден тоқтатылды. Проект 2017 елда ғана яңартылды. Мәчет бинасының каркасын һәм тышқы контурын түзуге 200 миллион сумға якын акча керек. Бу этапта 30 миллион сум инде үзләштерелгән. Мәчет хәйрия акчасына түзелә. Шәһәрнең ире оешмалары да ярдәм итә. Когда объект начал вылезать из-под земли, у нас увеличилось поступление от рядовых людей. Хотя в 2018 году мы сделали подвалы, там положили 2000 кубов бетона, да, здесь пока у нас около 200 кубов бетона еще вроде, но люди начали видеть, поэтому это нас очень вдохновляет и надеемся, что и дальше будут дела у нас идти нормально. Бүгінге 200 кубометр колонналар монтажланган, темір бетон конструкциялар урнаштыру, түшәм плитасын нығыту дәвам итә. Булачак 4 манараның икесенең биеклеге 76 метр булыр дип көтелә. Мәчет бер юлы 3200 кешене сыйдыра алачак. Аның каршындагы мәйданда бәйрәм көннәрендә 20 меңгә якын кеше җыела ала. Кто, если не мы? Попытаться реанимировать этот объект вместе с командой строителей, сделать очень важное и богоугодное дело. Будем обращаться к нашим руководителям предприятий, коллективам трудовым. Сами в стороне не останемся для того, чтобы внести лепту, вклад в строительство этого объекта. Ноэль Мәхтиев шәһәрдәшләр төзелешне күзәтеп бара алсын өчен җәен коймаларны сүтәргә тәкъдим итте. Мәчеттә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен аерым керү урыннары булачак. Беренче катта шишенү бүлмәсе, санузел, тәһарәт алу бүлмәләре, ашхана, никах үткәрү өчен зал булачак. Бина мөселманнар өчен гыйбадәт йорты буларак кына түгел, архитектура ягыннан да кызыксыну уятачак дип билгеләде мэр. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Яқтырту утлары булмау, парковка урыннары җитмәү, яшьленинчылары бульварын реконструкцияләү. 26 һәм 27 микрорайонда яшәүчеләрне нигездә шул сораулар борчый. Әлеге һәм башка темалары халык белән очрашуда чагылыш тапты. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. 26 һәм 27 микрорайонда яшәүчеләр белән очрашу 29 гимназиядә узды. Җыелыш башланыр алдыннан шәһәрдә эшләр, пенсия фонды, социаль ярдәм күрсәтү хезмәте, сәламәтлек саклау, идарә итү компаниясе һәм участок хезмәткәрләренә үз сорауларын бирә алдылар. Бу комплекслардагы проблемалар шәһәрнең башка районнары белән охшаш. Яктырткыч баганалары булмау, парковка урыннары җитмәү һәм начар юллар. Менә юлны ясарга кирәк 2709 менә шунда. Күл җыелып тора яз көне менә кар эрегәндә менә яңгыр яуганда и лампочкалар, утлар менә батареялар, лампочкаларга кирәк иде инде анда. Менә шул инде данное время. Хотелось бы всего понемножку, чтобы добавилось. А что именно вот добавилось? И детских игровых мест, и парковочных, потому что идешь по тротуару, а машины занимают весь тротуар. Шәһәр мэры Ноэль Мәхтиев 2019 елгы эш нәтиҗәләре турында сөйләде һәм бу комплексларда яшәүчеләргә кагылачак планнар белән уртаклашты. 2020 елда яшь ленинчылар бульварын реконструкцияләү район өчен зур куаныч булды. В этом году бульвар юных ленинцев в рамках общественных пространств будет существенно изменен, в лучшую сторону, естественно. Есть определенные взгляды на наших архитекторов, но в первую очередь мы соберем вас, так ведь, Иван Хамедович, для того, чтобы услышать ваши пожелания, мы делаем все так, как должно быть. Микрорайоннар иске эш күп, кайбер проблемаларны безнең ишек алды программасы кысаларында хәл итеп булачак дип ассызыклады мэр. Шәһәрдәшләр белән очрашуда Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Рафис Бурханов та катнашты. Аның сүзләренә караганда, Татарстанда мәктәпләр һәм балалар бакчалары төзелешенә зур игътибар бирелә. В 2019 году в республике построено 30 детских садов на 6130 мест.
из которых 6 садов на 1440 мест возведено в Челнах, построено 2 школы на 2725 мест, одна из которых построена в Набережных Челнах на 1224 места. Очрашуда ипподром районда 5 номерлы шәһәр хастаханәсе бинасы төзеләчәген, аның хәзерге урында поликлиника булачагын әйттеләр. Соңгы 2 елда шәһәрдә 15 медицина учреждениесе ремонтланды. Бу максатларга якынча 1,5 миллиард сум сарыф ителде. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. 78-нче лицейда Ленинград блокадасын үзү көнен билгеләп үттеләр. Бөек Ватан сугышы ветераннары бәйрәмнең хөрмәтле кунаклары булды. Аларга шәһәр мэры Ноэль Мәһдиев рәхмәт сүзләрен җиткерде. Төрле мәгълүматлар буенча Ленинград блокадасында 600 меңнән алып миллион ярымга кадәр кеше һәлак булган. Бүгенге көндә Яршалда герой шәһәр блокадасын кичергән 11 ветеран яши. Мама держала меня на руках в кабине. Одной ногой она стояла на ступеньке этой машины, а второй рукой меня держала. Мы были наготове, чтобы выпрыгнуть, когда машина пойдет под лед. Перед нами машина ушла под лед. Я видела это и до сих пор помните глазами. Татар штабы шәһәрдәшебез Зифа Кадырованы Мәскәүгә очрашуга чакырды. Бу хакта Бөтен дөнья татар конгрессы матбугат хезмәте хәбәр итә. Татар штабы активистлары Зифа Кадырованың китапларын күпләп сатып алган, язучы әсәрләрендә әхлак, катнаш никах, эчкечелек, наркомания, атасызлык, таркалган гаиләләр проблемасы күтәрелә. Бу күренешләр кызганыч татар милләтенең дә төп бәләләренең берсенә әйләнеп бара. Зифа Кадырова әсәрләре белән халкыбызны тәрбияли, геройлары аша укучыга гыйбрәт күрсәтә. Татар штабы активистлары. Тату сыйныф серләрен ачтылар. Татарстанда 4-нче ел рәттән ата-аналар комитетлары арасында тату сыйныф серләре конкурсы үткәрелә. Ул гаилә һәм мәктәп бердәмлеген үстерә. Республика конкурсының финалы Чаллыда узды. Иң тату сыйныф нинди була? Эльвина Андрова белә. Конкурста катнашучыларга мәктәп, муниципаль һәм зона этапларын узарга туры килде. Беренче икесендә 2000-нән артык ата-аналар комитеты катнашты. Финалга республиканың төрле районнары һәм шәһәрләреннән 27 команда чыкты. Яршавылдан 2-нче һәм 77-нче гимназия командалары катнашты. Көн саен эштән соң әзерләндек, авыр булды ди әтәниләр. Без шушында катнашып, балаларыбызга үрнәк күрсәтәбез. Ничек актив булырга кирәк, тормышта нинди максатлар куярга кирәк. Һәм безнең балалар да безнең арттан шушылай актив булырлар дип уйлыйбыз. Финалда конкурсантлар проектларын яклады, визит карточкасын һәм якты иҗади номерлар тәкъдим итте. Быел конкурс бөек җиңүнең 75 еллыгына һәм ТССРның 100 еллыгына багышланган. Катнашучылар төрле өлкәдәге темаларны яктырткан. Әдәбият, халык иҗаты, туган як тарихы булар барысы да номерларда урын алган. Нинди керем кертәләр, әтиәниләр, нинди керем укытучылар һәм инде менә шул бала тәрбия эшендә берлекне күрсәтергә һәм инде безнең киләчәк буыныбызга менә шушы гореф-гадәтләрне тәртип, тәрбия эшендә нәтиҗәләрне күрсәтә торган бер бәйге. Конкурс нәтиҗәләре буенча Чаллының 77-нче гимназиясының 5-нче Б сыйныфы әтиләр комитеты иң яхшысы дип табылды. Җиңүчеләргә кыйммәтле бүләкләр һәм профильле лагерьга юлламалар тапшырдылар. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бу сезгә ишкәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Полное обследование, лечение, санаторные путевки в клинике-санатории Набережные Челны, праздничные акции. Подробности по телефону 56 53 18.